MTV. Yaşar için oşarga etemli, oşar için temli pişirirge gerek. Selam dostlar, TMTV telekanalında etemli kreş tapşırığı hem biz temli pişirirge hazır. Etemli pişiriş için elbette endi temli pişirebilişi konaklarını şakırırga hem deşirge gerek. Bizim stüdyomuz konakları bugün Kıtırısının ot kazanlı artistleri. Usta pişikçiler deyip etamın birisi toşlu bir usta pişire. İkincisi onun karağı temli usta sili bile. Demek bizde bugün Artur Marat dueti Artur Minhajev. Selam Artur. Hem Marat Galimov. Selam. Selam çocuklar. Selam. Mana şunday sastavda biz bugün pişireceğiz biz. Удивительный составda. Biz oşarız deyip şanlıp kalabız. Silin bitimi da işte dinlenen. Sin temlep sili. Men silimgina. Kuple. Silegen arada birinse turap şunda atırsın. Marat temlep pişireyim. Yok. Мендер экспериментlar yapsam. Yaxşı başta. Марат өзінде ол повар, понимаешь? Повар. Это Mende anxatlı bulduradın. Болды. Әйе, бүләкләре үзі бересің. Нинди бүләк алып келдіңіз Мен башта? сразу бүләк деп башладым. Неше хәлләр деп сорамын. Неше бүләк. Бер ел буе күрешмәдек бит инде дип. Бүләк. Рәхмәт Булат менә шулай безне чакырган өчен. Тукта китмисездер бит әле. Киткәндә әйтерсез. Менә шушындый матур бүләк бездән. Кабачковый икрамы бар. Сене авылыннан инде бу. Бу Ақтүбәдән. Ақтүбәдән Азнакай районыннан, бу Ақтүбәдән. Моны минем тёщым яраткан әбием менә шулай бик тәмле иттереп менә шундый нәрсәләр ясый. Бу бик тәмле дип шанып калам. Бу Артурга насип булмаган шоу. Димә рәхмәт яме Артурның тәшчесе. Әби рәхмәт. Сиңа да насип булмаган. Мен Әйдә. Менә синең белән сөйләштирдек. Менә съемкага алдыннан. Әйе. Менә әйтәм ничек Аллаһ Тәгалә әйтәм ничек туры китерә. Менә мәсьәлешне сиңа мунча җиткерәм дидем. Әлегенә сөйләп тордым. Эй, кара әле. Все будет хорошо у тебя. Лично миңадыр бит. Бу лично сиңа, Риаңа кулланмаган. Бәлкем моны алыштырып киеп куяргадыр. Юк, кирәк. Әйбәт, Риаңа чөнки биркасы да бар. Биркалар да бар. Яңа ел алдыннан бик кирәк шапка, банный дигән менә. Юк, син мунча җиткерәм дидең. Мунча җиткерәм дидең. Алла бирсә, Алла бирсә. Мунчага Ничек чакырырсың. алай угадалсың? Менә кем белгән инде. Просто Менә алдында чыгып киттем. Хоп, Хоба! хоп. Аны тагын берсе бар ие. Ансып куйдым. 40 яшь, ну сиңа 40 яшь куйыктыр әле. Юк. Поэтому анда 40 яшь белән бәйле нәрсәдер язылган. Мен әйтәм әле аңа 40 юк әле, какой аңа 40. Какой әле? У тебя все будет хорошо было. Ярар, Алла бирсә. Булат, все, Алла бирсә. бу как раз синең теге мунчаңга Әйе. менә дигән. Моны да барысы бик яхшы булачак. Менә инде мунчада соңгы чыгып теге шәйләр эчкәндә ипигә яга. Булай җибәрмиләр, күрәсеңме тутып тора. Юк иде бүген бүләкләр. Рәхмәт җегетләр, әйдәгез. Пешерә, башлыйбыз. Давай. Ягъни тапшырыбызның шарты бер дә үзгәрмәде. 1 ел элек ничек булса, бүген дә шулай. Менә бирелгән Шулык пычаклар. Шулык пычаклар, әлбәттә. Пакалар. Шоктасы да шул. Алып барышысы да шул. Ризыклары да шулык. Монда бер нәрсә дә үзгәрмәгән. Юк. Без үзгәртмәскә тырыштык. Бик дөрес. Алайса килерсез дә теге алып Минем әйтәс килә үзгәреш булды. Булды. Менә бит. Әйе, шапкалар. Менә бит. Подарокка шапкалар Шапкалар, безгә. бик матур шапкалар. Мин моны сәхнәдә киеп чыгармын дип шанып калам. Син беләсеңме? Чөнки миңа бик килешә дип Зәйтләр Артурның чәчләре шуның хәтле. төшә. Әйе, төшә дип. Пешергән Башына шапка кистергәннәр. Беләс Артур десантникка шагат бу шапка белән. морпех. Ярар, әйдә, Артур. Ниләр кыландырасың икән бүген? Слушай, Булат, менә мин карап торам дайма. Әйе. Тамыр карап куям. Тамыр карап куям. Син беләсең бит инде мин бик каты яхшы Мартка караганда Марат, син янда. отдыхает Әйе, просто. вообще. Бүген була менә мондый бик яхшы блюдо. Туктар, син кая киттең инде? Улан әзерләп килгәнбез устылы. Әзерләп килдем. Идән уже әзерләп килдем. Хатын әзерләп җибәрде.
Manda bit indi менә индейка ята. Күркә ите. Матур итеп ята. Менә Матур индейка ята. күркә ите ята. Ял итеп ята. Әйе, бу көтүп ята үз вакытын. Менә матур иттереп хәзер без Тизгенә сөйләп ал да. әйе. Кисәбез, турыйбыз. Турыйбыз. Әйе. Матур итеп турыйбыз. Әйе. Тураганда тоже менә теге ничектер матурлап турарга кирәк ашыкмыш я. Монда миңа кирәк була, значит, бармысың монда? Бар икән, бар. Монда кирәк була миңа суган, кишер кирәк була. Кыскасы син ял күркә итен пешерәсеңме, кыздырасыңмы? Кыздырам. Булды, ярар аңлашылды һәм бәрәңге. Бәрәңге кирәк булмас. Гарнирга нәрсә булачак синең? Минем була орешка. Кара будай табабыз сиңа. Булды, кара будай булачак. Булды, аңлашылды. Һәм берәр салат шулай бит инде. Принимаешь ма син? Принимаю, Кабул ителә. Һәм салат шундай асарыбыз белән. Салат Малат дигән. Салат Малат. Татарский Салат салат. Марат. Артур Марат дигән салат. Мин диетический ясым бүгін диетическийний. Сүзләрен таба бит әле, диетический сразу. Салат бу окып келгән. Салат Бисмиллахир-рахманир-рахим. ясым күркә итеннән рукколы белән апельсин белән и запеканка ясым тунец белән. Бәрәңге кишер духовкада. Дуслар, нигә Тунис дисәгез, безнең Тунислар бар, икесенә дә бирелгән. Җитмәсә Артурга Тунисқа кагылмаса, Артур син аның Тунисен алырсың, җәме? Син тунецны кулланмасаң, мин тунецны алып өйгә алып кайтырмын әле, яме? Менә шул бер ярты сәгатьтә әзерләнә торган ризык. Күрдеңме? Күркә апельсинлы. Моны эшли башласаң ярый бит. Монда аңлашыла инде, сразу же, аңлашыла. Кем җиңәсе дигән. Кем җиңәсен? Юк, андай. Егетләр, сезгә һәр вакытта шулай безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге шеф тәмле пешерә торган, кыздыра торган табалар ярдәмгә киләчәк. Үзе кыздыра торган. Үзе кыздыра торган. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет Кибет ашада алырга мөмкин, сез һәм алганда игътибар итегез. Кукмара логотипы булырга тиеш менә шундый сүзләр. Кукмара. Субханаллах. Кукмара. Кукмара. Кибетләре бар. Казанда 2 фирменде кибете, Кукмарада үзләрендә бар. Казандагыларның адресы Павлюхина урамы 114. Адресы буенча урнашкан һәм Горький парк сәүдә үзәгендә Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан. Менә шул сәүдә үзәгенең беренче катында бар әлеге кибетләр. Кирегез, алыгыз. Тәмле краш дигән пароль әйтсәгез, таш самаларда яза. Да ладно. Әйе. Да ладно. Инде әлбәттә. Субханаллах. Визитка белән магнитик биреп чыгарачаклар. Һәм фирменный пакет. Фирменный пакет. Пакет. Я әле монсы бер. Турау буенча сез бер-берегезгә бердә калышмыйсыз ансы, мин карап торам. Соң бит 20 ел бит инде сәхнәдә бергә булгач диген. Ага. Просто мин әзрәк алданрак башлаган идем. Артур, син молодец, син әле бүген бик оста эшлисең әле бүген. Ну мин әзрәк теге өйрәнә Үзең башладым. белеп эшлисең бүген барысын. Инде елдан ел прогресс күренә. Устарым бар. Елдан тапшырудан тапшыруга. Сезгә шулай ярдәмгә киләчәк безнең әле тагын бер спонсорыбыз Бәрәкәтле Касимовский сөт комбинаты. Бәрәкәтле монда да килеп җиткән уже да сезгә. Субханаллах. Слушайте, бәрәкәтле, бу бек яхшы, бик яхшы. Мин сөтле чәй эчәргә яратам. Менә шул сөте дә, майы да, смит монда. Йогурт, иремчек, бөтен нәрсәләр дә бар. Бик тәмле. Сметан бар име? Бар. Все, була. Алар да сезгә ярдәмгә киләчәк. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Чын, натураль. Димәк файдалы. Кыйммәттә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау бәхете. Нинди яңалыклар соңгы арада без инде 1 ел эчендә уйлыйбыз сездә яңалыклар булгандыр дип. Менә бит инде бүген әле безнең Татар җыры фестивале кышның 1 айының уртасы. Яңа елга ничек әзерлек бара? Гомумән нидер яңа ел дигән бәлкем җырлар язгансыздыр, бәлкем бию өйрәнгәнсездер, чыршы турында бию. Кайсыгыз? Минем быел бик Нәтиҗәле ел булды. нәтиҗәле ел булды. Рәхмәтлемен. Так. Кемгә? Мәдәният министрына. Мәдәният министрлыгына, президентка, Аллаһ Тәгаләгә мин рәхмәтлемен. Мин быел квартира алдым. Аллаһка шөкер. Соципотека белән 7%. 7%. Наконец-то үземнең квартирам 25 елга. Бик зур рәхмәт. Бу действительно. Кирдең мин янда хәяшисез. Кирдем, яшим, Аллаһка шөкер.
Adresi koya. Üç bölmeli kvartir M14'da. M14 87 kvadrat metr. Subhanallah. 2 zor. balkon. 2 balkon. Qo'yib, sen bulan baş dilimizde mi? Eye. Bir yaparda. Bek yaxshi kvartir, durustdan. Deniz Marat. Rahmat, bek zo'r rahmat. Bek zo'r bo'lmalari. Men bu Kildi misin şimdi? men qarab İyi aşı uzdurdu mu? yo'g'alib Yo'g'alib, aka o'zdirmadi. remont Aka bor, remont remont bor. bor. Butun kuchun shundan. Konsert turadım. Şuna göre ne kurdun mu? Turarga vakti da yok bütün. Kişilerin berengileri bütün kişilerine attı. Shula. Mında endi odatda kecha tuz solamiz endi ko'paytirib. Mana jemaat siz ilerib berasiz. Kimdir qo'shiqlab anda salon bilan ko'z bilan qarab. Ashbormi shikar. Mana bu Şekeri de var bir tane. subhanallah siz boshlaymi? Artur. Bular. Anladık. Zor yalan. Sen bunda Artur, zor ko'rasizda yalan. men Kimniki? bütün kuchim bilan shunda men degan Eydeli. o'ylanib Şimdi gla- diye alıp oldu gitme. главный bit mana osharga pishirganda nendidir motor o'ylar ularga kerak. Motor öyle. Shu vaqtdagina rizq ta'mli bo'ladi. Nindi uyuyladım aleyküm aleyküm. Nindi motor uyla basıp durasın. Bütün işini Endi bitir bilmem. bo'lmaydi. Şu vayda. Так. Ya klubdan yıkhalanda. Klubda yaxshi. Klubda sen bek durust между прочим har so'rov berdim. Ajaib. Bizning bitinde- klublarga bir ihtibar etdiler bitmedi net mesela. bizning Prezident bizde mana her vaqt şu klublarni qo'yg'irtib shular. chiqishlar yasay. Bizning bit mana ko'pdan to'g'ri 5 yil bo'ldi. Sizning klublar. Klubga mana u birinchi Yandan yıl direktor. 5 yil. Birinchi bo'lib mana klub tuzildi prezident programma bo'yicha mana shunda Voznесенiyada. Evet. Sen birinci direktörü. Sen birinci direktör bo'lgach, sen portretini qo'ylarsan, harakatlar kirasi bir qo'ya. Bu birinchisi 1900-yilda, 1950-yilda ikkinchisi bo'lgan, uchinchisi Yo'q, birinchi sekretar degan kabi. Yo'q, Siz Mana bek shodlanam, Arturning hajat. bek shodlanam. Bu durustdan da men uchun baxt deb aytasiz kelar. Chunki kichkina shoqda men o'zim birinchi odimlarimni muzikani shkolaga qaraganda klubga, o'g'il klubida yuridik. Onda buyuga yuridik men. Mana kim o'ylagan, mana shulay aytib. turmushimda Nendidir vaqt o'zgandan so'ng men klub mudiri bo'lib, meni klub mudiri etib qo'yirlardi. Men bek shodlanam, ham u bir zo'r baxt, chunki bugungi kunda mana bizning klubimizga yuri 500 bola. Bu bek Уже 500 ga bo'linganda 500 bola yuri. Tabii, tuvaletler indi, krужоклар 23 klubni formirovание. 23 krужок bizda. sen qo'yasang O'zi o'ylab qara mana 300 o'rinli klubda u bizning bukanlari olinib qo'yiladi. Ham biz mana shu zalni managa funksionalni etib o'rindiqlari olib qo'ydi. mana shu yog'i bek yaxshi. Bugungi kunda endi niyatilar rahmatli mana shular aytib bizga bizning правительство, bizning prezidentimizga, onun komandasina mana shunday klublar yasaganlari uchun Sen klub boş durmayın. bo'sh turmay Allohga shukr. Onda Ayda bu işimiz 31 ekinde tak Jilabız klub yanında. yo bizning 27'si открытие елки bo'ladi. Ha, Kutib qolam sizni do'stlaringiz bilan, boring'izni. 20'si kilabız. Ded Moroz bo'la, Snegurishka bo'la. Kuş babayı bular mısın? Qush babayı. Qush boboy sen bo'lasing Kuş babayı bitingda. da bulaşak. 31'i Bular jilabız. Vlajilik Eyler şu klub yanında. baribir anda narsadir o'ylab topirmiz. Uylarına kirek. Uyda yotmasınlar Sama kishilar. var koyuyor. Kabashkovый krabar. Kazan bilen. Слушай, Pulov pişireriz. ideya. Kilega sizde 31 Turku boshqa bo'lar bit endi. Boşkayın da evet şimdi. İtin birsen degi tapsan boşka pişirip birer. Süylashdik. Evet bu da öyle. 31'ine iş taptım özüme. Ya Marat, bizim anlaşıldı Artur bilen planlar var 31'ine senin. Bu yılda koya karşı alasız. İş ismesin bana 31 ekinde. Minale, küpten düğüne şimdi biz sıraştırda ötkergeni biz artistler arasında 31'e iş ismi elle gaile bilen bulasın dedik. No men ish bo'lsa ishga bo'lsa borasizmi? suyunam ay no bu yil endi kvartira qilishga inshaalloh bersa Yani siz küştünüz mü sana lan? ko'chdik avgust oyida ko'chdik Allohga shukr. Evet. Kvartirada endi atanilarni chaqirib Birgalashib. tug'anlarni chaqirib ay birinchi bizning kvartiradan yangilik ko'rmasam nechuk bo'lar endi. Yok sen meni qozon bilan chaqirsam men balkonga qo'yib topshiraman. Da sen pishirmishak desang da bo'lar. Shulaymi? Da. Yara rahmat.
кабул ителде. Концертлар менә. Концертлар сезнең инде концертлар беләбез. Төрле районнарда, шәһәрләрдә. Быел әле менә бардыгызмы берәр сез гомумән моңарчы сезнең иҗатыгызда булмаган берәр шәһәргә? Бар алдынан бер атака бирсәм, я менә моны бушатырга. Теге вообще волшебник булар. Һич алсамчы. Без бик еш төрле илләрдә йөрибез. Теге әйтеп бетереп булмый. Теге Кыланай. Артур кайларда булдык әле без. Бер кайда булмадык. Юк, шунда менә берәр. Әле моңарчы сезнең аяк басмаган ил шәһәр. Менә минем поездка истә калды. Алматага бардык без. Күптән барган җуңыем. Үзгәргәнме? Юк, үзгәрмәгән. Шул кешеләр бик күңелле булды. Юк, ани архитектура ягыннан. Кую бер әле. Бөтен шәһәрләрен җитер үзгәртә башладылар. Хай-тек дигән булалар, заман чагы үзгәрә. Яңа Юк, үзгәрмәде. Катлы йортлар салалар. Алматадан чик Алматы. Медеуга барып кайттык. Медеуга. Андагы һава кич белән барган идек. Теге сулап туеп булмый. Бүген Нәрсә кирәк? миңа мин менә Мирнава әйтеп куйдым. Күркәйтен? Күркәйтен, әйе. Менә бу агай берлән алырга кирәк, чөнки пешкәндә каты була. Бу салатка салыначак. Бу күркәйтем. Өлешләр булырга тиешме? Ну, ул бит кыздырганда бәләкәйләнә ул. Вот. Менә сиңа вәт. Ярар, Алматаның алмасы. Алматаның алмасы. Жырлап бер. Тәмле хуш исләр сибә. Алматаның алмасы. Тәмле хуш исләр сибә. Шулармы? Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алмата алмасы хуш исләр сибә, сине генә сагынып, сине генә сагынып. Йөрәгең тибәм. Оу, йоу. Гомумән иҗатка килгәндә берәр яңа төрле клип, җыр. Нинди җыр өстендә эшлисез? Нинди клип, бәлкем бер клип төшерергә Менә әле уйлар бардыр. менә әле күптән Идея. түгел генә язып бетердек бу җырны. Бу җыр Авторы син? юк. Безнең эстрадага ниндидер бер яңалык кертер дип ышанып калабыз. Нигә шулай яшәнем? Чөнки Исемне әйтергә ярамы җырның әлегә? әйтсәк була, әйтсәк була. Әйдәле. Марат Эксклюзив. әйтеп китә. Бу җырны җырлаган мин җырлаган инде 1-2 ел элек бу җырны җырладым да. Үзең генә. Үзем генә, әйе. Артурга әйтмичә. Мен Юк, Артурга әйтте. Бездә кайшып ши торган әйбер юк. Артурда да миндә дә. Безнең бар бер директор Булат исемле. Менә шул җыр аңа никтер күңелгә кереп калды. Әйе. Менә безнең üstübizгә менеп атланды да, эшлибез бу җырны, эшлибез бу җырны. Бу Зөфәр Хайретдиновның Калдыр сөю дигән җыр. Яңа аранжировка эшләп, яңаша сулыш кертеп. Яңа баштан без аңа Әнче кушымтасы аның. Аның кушымтасы бик. Әле бармы әле кушымтасы? Аны тыңларга кирәк. Бу аны тыңларга кирәк. Булай гына Кайчан көтәргә премьерасы кайчан булачак? Әйдә. Премьера бүген. Тәмле көрәштә. Булатка беренче тапкыр. Булатка шалтыратырга кирәк премьерасын. Булат бик каты әзерләнә. Бик. Алло, Булат. Премьера кайчан була? Булат. Да, теге Сез үзегездә белмисез. ул әзрәк аерыла, теге безнең Нәрсә сөйлә аерыласы, аранжировка сөйлә аерыламы? Рэп булачакмы ул нәрсә? монда Булат булай. Монда Soul бәлкем. Монда- Country. Юк, монда контрда түгел. Беренчедән монда аранжировкасы бик каты, шундый европеизированный Кая саттыгыз аранжировка? Мәскәүдә ясаттык. Уровень. Асуның студиясында Сафина инде. Шунда Көтәргә бер генә алсы анда, Сафина гына. Сергей дигән бер малай аранжировщик ясады. Жуков. Бик яхшы итеп ясады дип әйтәсе килә, миңа бик шады. Әлбәттә шулай. Мощный тыгат. Сен бит инде музыкант буларак Сергей аранжировкадан бик Жуковны каты беләсең? күбәйер тора. Ничектер йомшак итеп, рәхәт итеп тыңларга әйбәт. Һәм үзебезгә дә менә җырлаганда ул җырны студияда Комфортно булды. комфортно иде. Булат, Ау. грешка кайда? Грешка. Кара будай. Кара будай. Кара будай. Кара будай. Кара. Кукмар әкәш түренә салып куйдым. Шундай. Җитәме сиңа? Җитә. Җитәр дип уйлыйм. Җитә. Онтып торам икән бит. Безнең җегетләр монда пешергәндә менә Марат ул һәрвакыт эшләгәндә сөйләшми.
бик җитди кылана. Мен бик җитди кеше. Мин Һәм эшләгән сарымсакның һәрвакыт ишен аламын, кабатлап әйтәмче, әмма сарымсакның иң ачысы була уртасында, аны менә алырга кирәк, күрәсезме, алырга кирәк. Ну, в данном случае можно было алмаска. Ну, Свежий килеш ашаса, теге кешегә встречага барасы булса, алырга. иштәгесен аласың да, и сарымсак исе килми авыз. Менә шулай. Җәмәгать, монда хәзер нәрсә пешәсен, нәрсә кызасын без инде. Бираздан күрербез, берничә минуттан. Хәзергә безнең тәмле көрәшебездә тәмле реклама. Так, Мустафа телеканалында тәмле көрәш дәвам итә һәм күреп торасыз, бик кызыклы рецептлар көтә сезне бүген. Һәр хәлдә бик кызыклы кара бодай пешә монда. Беренчедә. Артур миңа Син шуны гына кара син. Бер күкәй генә бирә ал миңа, Артур. Шикарно просто. Артур үзе гаҗәпләнде монда. Мин үзе Үзенең күкәне пешерә белүенә күкәй әйтен. Марат. Марат, сиңа яме? Бер нәрсә шәп түгел. Ну, как всегда инде безнең Марат. Кылана инде, кылана. Булат, беләсең. Планырга ярата инде. Ладно, түгел, монда булдыра да бит әле. Булдыра. Әйдә әйтеп узыйк. Барлап узыйк, искәртеп узыйк. Безнең бәрәңге, пешкән кишер. Баянызмы бу? Юк, бу май, сары май, бу бәрәкәтле май. Бәрәкәтле майын, сары майны шуна салып куйды. Күптән иде үз вакытын көтәп, күркә кыздырып алып салатка барачак. Бу нәрсә була бу? Марат, нәрсә? Нигә күкәй шуны хәтле? Сарымсаклы күкәй. Бу омлет булачак, бу омлет булачак. Менә монда без салабыз хәр. Тунецны салабыз монда, булгатабыз, туз брыш, менә бу пешкән кишер белән Бәрәңге. пеше. Пешкән, хәр салырга була. Монда пешкән кишер белән бәрәңге салабыз. Язып бар. И бөтенесен булгатабыз, туз брыш. Тыш брыш, ярый. Брыш тызда ярый. Туз брыш. Булгатабыз да духовкага яр сәгатькә тыгабыз да, әзер була. Брыш туз. Әйе, шулай. Табасы бәләкәйрәк булды моның, конечно. Бездә зуры да бар, сорамадым. Бездә, беләсеңме? Сора диләр, бирерләр. Да, Сорасаң. Ну, мин салат ясашта мәгълүм инде Булат. Салат. Әйдә, син молодец масаң. Син инде бөтен эшне бетергәнсең диярлек. Ашашка урыны башка дип, безнең әле монда ребусларыбыз да бар сезнең өчен. Махсус әзерләнеп куелган ребуслар. Дала. Әйе. Ай, ребуслары чишәргә яратабыз да инде. Менә Марат, Әйе. эшлә дә үзең бераз. Бер күзең монда, бер күзең монда булсын. Аха. Кара әле безнең экранга хәзерге вакытта. Менә син монда күрәсең хәзер, Түгәрәк күрәм. Түгәрәк күрәм. ул акча. Ул акчамы ни? Әйе. Каранчык матур иттереп Ә нинди пешәм. акча беләсеңме? Акча, түгәрәк. Түгәрәк түгел. Төсенә бәйләник. Ну, көмеш акча Сары була. түгел. Бу бит инде күреп торасың. Алтын була. Менә Так, алтын. алтын һәм теге хайван, теге җәнлек, җанвар. Янлык, жанвар. Инде сез Тигр бар. Барска. Алтын барс. Молодец. Ура! Мин молодец. Ничә алтын барсыгыз бар? Безнең алтын барс. Һәм кемнең өендә ята ул алтын барслар? Так, безнең күпме ал? 2, 3. Төпләп саный башласаң ишәү инде. 3 инде ул. Ничек бүлдегез? 3. Без бүлмәдек, без просто Урталай кис. Студия куйдык. студияда куйдык та калдырдык. Һәм шуңа студия килгән сайын сыйпап аласың. Әй, Барсик. Артур, сиңа да бар ребус. Сиңа да ребус бар. Артур, кара әле, менә әйдә, ребуска карасың. Менә монда 2 картинка. аха. Ничек уйлыйсың? Нинди сүз яшеренгән? Монда Бу егет түгел, Спортсмен. әйдә, бу егет түгел, бу ничек дип әйтергә? Бу милләт. милләт. Нинди җегет менә? Бу кайсы милләт җегете бу? Бу татар. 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 Һәм Татар. тегендә нәрсә? Татар. Жыры. Субханалла, Искиткеч. Артур. Искиткеч. Татар җыр. Ну, акылда бар бит инде. Ничә дәсен? Директор, татар җыр турында, җегетләр, сезнең фикерләр дип әйтәсем килә. Гомумән, соңгы елларда татар җырының үсеше, бизәлеше, прогрессы хакында ниләр әйтә аласыз? Сез не профессиональ күзлектән, мин сезне профессиональ җырчылар дип әйтәм. На высшем уровне һәр вакыт. Һәр вакыт менә монда индейка пеште. Бик Татар җырында катнашкан, чыккан артистларга без уңышлар телибез. Артур, син дәвам ит. Татар җыры хакында. татар җыры дөрестән дә үсте. Менә шушы елларда бик күп җырчыларны таныттырды тамашачыга, халыкка. Аның турында сөйлиләр.
Onun turunda bileler hem bik aşkınıp tırışalar o tatar jırında bulurga. Şu an göre minim eteskile birgine bir malatsılar, bulduralar. Biz ama tilibis uңышlar tatar jırına, evet. Rahmat. Jamajiklar biz sizga oңышlar tileymiz. Rahmat. Әле сезнең башкаруда монда ризыклар гына түгел, җырда тыңлап карыйсы килә, ишетәсе килә бер дуэт сездән. Сез бит дуэт буларак чыгышасыз. Әле дуэтлы концертларда катнаштык күптән түгел генә сез монда. Әйе, Самариякларга барып әйе. Самариякларына барып кайттык. Бик күңелле булды. Так, Bilasizmi endi juru? инде җыры. Bir chaqirdilar diskotekaga bizni. Так. Men aytam, Bulatga aytaman, bizning direktorga Bulat men aytam, ayda borib turmaylik endi. Biz bit endi andi men aytam, yoshlar tugul diskotekaga berib jırlayıp turgan jırlarыбызda yo'q bizning. Soqol men aytam, o'sgan, endi bizga diskoteka. Yo'q deb aytam. Sizni yoshlar ko'rasi keladi. Так. Bu bit endi o'zing bilasan. Артурга шулай дегәчте, Артур кызды. Да. Keldik endi jırlarga. Бу кайда Казандамы бу? Qozonda Слушай. 7 yıl yozgan ilk jırlarga bulduk. Üzülüp suyma meni degan. Üzülüp suyma meni. Yoshlar rahatlanib bizga qo'shilib jırladi. Mana bu bizning uchun bo'ldi. Шул җырны хәзер башкарасы дип ышанып калам, ләкин җыр башкарган şeyдә Марат, без инде синең менә бу Товарный вид. Bu җитәр микән? Да. Ковка газатып, бисмилlah. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Стәге катына җәме. Монда җәмәгать күреп торасыз безнең бәрәңгедә пешә. Миңа кирәк 175 градус. Әзгенә башта кызып алсына, әзгенә. Кимет әбез менә. 170, пожалуйста, 180 кылса була ярый. Кылса була ярый. Синең теләгең буенча. 190 калды. Әйдә, излеп сыйма мине җыры. Татарстанның Казан артистлары Артур Марат дуэты башкаруында эксклюзив рәвештә тәмле көрәш тапшырылды. İyi. Әйдә, киттек. Üzülüp suyma meni, papa. Üzülüp suyma indi, papa. Uylap yürüp meni, Әйе! yalnız kalma indi. Yaratmauları seni, mümkün tügül ol deydi. Yavlap aldı şu suyu, benim yürekne deydi. Cevaplar bile almayman, senin saf hislerine. Gazaplarına kalmasın, yakınla yüreğinde. Ben özlüp suyma meni, özlüp suyma meni. Bana şulay dostlar. Oylap yürüp meni, yalnız kalma indi. Тавын артында самый жылына тұрған жырларды берсем. Самый менә теге бушак кирип чыгасың да, самовар янына утырасың да, жайттырып колуна куясың да, сәләп сыйма мені дип җырлап җибәрәсең. Ягъни инде бүген дуслар 16 декабрь пирамида күңел ачу үзәгендә 18 тапкыр ел вакыйгасы масштаблы грандиоз татар җыры фестивале булачак һәм сез аны күрергә тиеш. Һәм күрәчәксез. Кемдер концерт залында әлбәттә, кемдер инде телеэкраннар. Телевизорда да күрсәтәләр бит әле. Әлбәттә. Бүген безнең каналда 18 сәгать 00 минутта турыдан-туры эфирда карый аласыз Татар җыры фестивален Татмус ТВ телеканалында. Tatar. Һәм инде кабат безнең тәмле сүзләребез, тапшырыбызның тәмле партнеры Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинаты хакында. Димәк, тәмле, сыйфатлы, натураль сөтләр һәм сөт ризыкларын сез барлык кибетләрдә ала аласыз, күреп торасыз. Монда әшмәтәннәр, сөтләр, майлар. Һәм менә мондай сары менә шундый алтын тышлыкта дип әйтгәндә 82,5% май атланмай чыккан җәмәгать бу эксклюзив. Бик тәмле. Инде безнең бу ризыкларны кибетләр дегустациясы алып карадылар. Бик сыйфатлы продукция, бик тәмле. Әлбәттә, мин күн сөйен алам. Dostlar, bek tәмле. Алыгыз. Бәрәкәтле, да, бек тәмле. Biz һәр көн менә шуны алабыз, шу продукция. Шуңа күрә без шундый җабыклар Артур белән. Бик зур рәхмәт, тәмле партнерыбыз
бәрәкәтле Касимовский сөт комбинатына. Һәм көннәрегез мул ризыклы һәм бәрәкәтле булсын. Менә шулай. Кел, куйган. Ой, авыр. Тапшырып беткәч, җегетләр, берәр пакет сиңа, бер пакет сиңа. Кефир. Һәм 1 литр сөт миңа. Алла бирсен. Я, эш тәмаммы диде без монда. Артур, сен Күреп торасың да, үсеп барам, үсеп. Прогресс. Безгә күренә, Артур. Карале, бу әйттереп, хәтта Марат Галимов та булай ясый алмый. Болмый, просто болмый монда. Менә булай итеп куябыз, менә. Монда булай итеп куябыз. Ага, аларын кырый-кырыйга гына. Булган бит инде монда. Ничего себе, красота какая. А? Красота. Әллә син аны өйрәткәлисеңме? Шулай. Юк. Артур үзе. Я, әйдәгез инде яңа ел җитә бит инде. Берничә сүз яңа ел хакында да. Яңа ел төнендә гадәттә сезнең истәлдә нинди ризыклар була? Әйдәгез сөйләбез гына. Яңа ел ничек уза? Яңа елда Яңа ел инде табыны. мин яратам подшуба әйбер ошырга. Подшуба, селедка подшубой. Обязательно булырга тиеш. И менә 100%. хатыным ясый салат, бер тәмле салат. Мимоза. Мин балык салатлар вообще яратмыйм. Үзе Тунис салды әле. Да, исключение только селедка подшубага бирәм. Так. Беләсез, мин салат ясый башлады. Соңгы араларда инде. Да. Тавыкның грудинкасын пешерә. Так. Однарысы куркума белән кыздыра. Грецкий орех белән. Тагы нәрсә бар әле анда? Майонез. Апельсин салаты. Юк, апельсин түгел. Алма, ананас. Алма, ананас юк. Ананас это прошлый век. Да. Лейсан, ананас салат курма җәмә. Короче, менә яратам, мин салатлар ашарга яратам. Салатлар буенча специалист зур белгеч. Анар барса, я сездә традицион рәвештә Бездә бәрәңге, илмәк, салат, Оливье. зимний оливье. Белә, Мин шуңа менә бик шатмын. теге шу башчысы Шатланам. килсә Маратка барасың инде. Әйдә. Юк, бездә Шунда барысы да ашап. була, минем хатыным бик каты тәмле итеп Мактагыз әле менә мактагыз. Я җавап менә шундый тәмле телле бер-берсен макташа торган җегетләр Артур Марат дуэты килде безгә. Никадәр тәмле пешергәннәрен инде мин сезгә үзем әйтеп бирермен берничә минуттан. Дегустация ясагач, хәзергә безнең тәмле көрәшебездә Марат син эш биттеме инде? Минем эш бетеп, син сөйләсәң. Тәмле көрәшебездә бик тәмле реклама. Юху! Тәмле көрәшебезнең мин иң яраткан моменты ул да булса башта исемләшү, аннан соң инде исемләшкәннән соң дегустация ясап карау. Ул да булса ризыклар пешкәч аларны юк итү процессы. Башта куып карыйбыз. Я бездә кунакта соңладыгыз Артур Марат дуэты. Артур булгач, Артур синнән башлыйбыз. Салатның исеме Зөлеп Симә мине. Салатның исеме шулай. Зөлеп Симә мине. Ләкин күп ашасаң да, зөлеп сисәң дә зыянга булмаячак, чөнки ул диетик. Салат шулай бит? Ну-ка. Бу салатта нәрсә бар синең? Сер салам. Туз салган. Тузы бар да. Үлән тутырган. Әйбәт. Артур, ну. Начар дип әйтергә тел әйдәнми. Чөнки ул начар түгел, әйбәт булган. Җиңелчә рәхәт шундый салат менә. Бу салатны бер шунда утырып ашап бетерергә була. Әйбәт. Я, барыш инде син. Шады инде да, сен нормально бит инде. Әйбәт, бу салат. Бу салатны бызып та булмый, начар түгел ул. Нигә? Монда күркә. Кишерле суганлы, карабудайлы, Изумительный тәмле. Син капарадыңмы ләзем? Шуны тәмле иттереп ашый. Прям итеп ашый. Но, Әйбәт, әйбәт да. әйбәт. Үсәбез. Булдырган шәп, тәмле, туклыклы иң мөһиме. Әйдәм яңа Молодец, шәһәр. Артур. Менә беренче килоң һәм менә бу соңгы килоң инде. Күп белән җибәрәм. Марат килә дигәч, без һәрвакыт бөтен коллектив белән көтәбез. Марат, нәрсә ясап шаккаттыр икән бүген дип. Безнең һәм ул һәрвакыт инде бер изюминка кертеп җибәрә чынлап та. Я запеканка. Бу запеканка тунец белән башта салат ашап карасың. Салат ашап Ай, салатны ашар алдынан аны әзрәк теге. Соус. Соус салырга Соус кирәк. нинди соус? Әйтсәң, нинди соус? Соус обыкновенный зәйтүн майы белән
Bal, Bal. balzamический уксус. Мен sarımsak yaratam, sarımsaktan biri. Salımım da sarımsak da. Bile şu. Sarımsak hemen kış günü faydalı o. Halkın bildirmez. Hem bundan kurka eğitim kızdırıp saldı. Bunda apelsin Burada var. apelsin var. Sen bunda salat tatırmıysan indarnadı. Tarifine. Yok şundan anlaştık ya. Da. Yarı yarı. Yarı yarı. Yok, sen narsa aytasan kelib ketdi bu. Yok yok. Marat. Sen şunu devam ettirip başlasın. Sizle geyler ağa prem. Nima go? Tukta bulmayın. Yok şimdi salat da evet görüyorsun. Bana men özümde oşap qarayım. Tukta Да. Aşama. Bu saat meniki başap tolayım. Men tane qopta qaramadım. Hadi. Bilmaş. Fransa'da, İtalya'da buldum bunu. Olay yok tuguldur indi. Şulay. Hayır. Yanlı bir de. Nasıl biz sana yarıksa deytir biz. Bu saat ne kapap para? Ayım ne bu zapikankana. Tunis. Manda tuni özüm salayım. Ayı uzun saat. Ayda tüge. Kişkine bir porsiyon. Restorandaki bu qishin. Ayda. Manda Tunis. Bu irten oşu turgan ever indi bu. İrten ama Bu İtalya'da- neçe saat İtaliyada pişireler bu ever. kerak. Ayı. İrten bu bir kis pişire turgan ever. Kişten pişirip koyarsın da berengi bilen kişirne. Agar da kişilen bergen pişirip koysanız irten hazırlağı bir jingin hem bitti. Ayı. Bellissimo. Bellissimo mo. Bellissimo. Bravissimo ham perfetto. Ohum. Buon appetit signora. Marat, grazie. Şef bulan. İtalyanca söylese İtalyan başladı. ay İtalyan rızık araşa kaçmadan. Ay ay. Evet. İskitkeş, malatsı jigitler. Özümde oşap qarayım indi. Bunda bir kimdir jingerge tiyiş. Marat. Bugün jingde Artur Marat dueti. Şef mi? Hatta o'zi Tunis yaratmagan kishi ana Tunis oshib boshladi. Da men Tunisni bek yaratmayman. Bir topqir просто shunday случай bo'ldi. taksiler. Biz chaqirdilar bek daragoy restoranga bir tek kishi. Aytdi, "Oshaq zal Tunisdi." A Tunisning bir Tunisi $1000 ortiq. Ayy, mana bu Tunis. Bek qiymatli salat olib chiqdilar. Men birgina qo'la qopdim da. Endi rahmat. Ay, Uyga oshab kelganing. Men uyda oshab keldim deb. Bosham, konservirованный нормально ekan oshab bular. Evet. Malatsi jigitlar. Bik tamli. Bunda tuzda burishda o'rnat. Shiniki g'odisha o'zi bir şey endi buni. Shun ovulsha. Bak erta kech kunduz qashon oshasan deb. Rahmat Bulat, Evet. rahmat. Bu Marat har vaqt osha shulay deydi. İtalyanca, fransuzca, İtalyanca. Eksperimentlar yarata o'zida uksuslarni yalimda. Shunga nasarshimiz. Shunga bo'laklarni ikkizga baribir topshiramiz. Da. Yangi yil bo'lagida bo'lsin. Da ladno. Ayy. Nabi. Da ladno. Sening yangi fatirimni qutlab. Rahmat. Rahmat. Birinchi marotdan boshlaymiz endi Marat. Birinchi o'rin Marat. Ayy. Yangi yurtimda fatirimda rohatlanib, quvonib yasharga yazsin har kimga. Tamli rizqlarni pishsin. Bizning topshirig'imizning filial sponsori bo'lgan Ko'kmar Vital Savod zavodi ochiq aksiyalar jamg'armasiga mana qutlab yema. Qutlab sina. Ko'kmara zavodi rahmat senga. Ayy. Tobalaring, kastrullaring uchun. Xizmat etsin. Xizmat etsin. Uzoq xizmat etsin ayy. Haqiqatan G'alimovlar oilasini, Hamida Minhajevlar oilasini da albatta Bratskiy. qatnashib yangi yillar bilan tabriklab, Rahmat. Bugun topshiriqda qatnashgan rahmatlarini bilgirtib, mana bu ishkinagra mana shunday kashturlar olar. Rahmat. Marmarsikda olar. Ularda Bu bir qotib. Yaxshi padar. qadar pishirgan unda. Mana bit. Turli Mana bit. rizqlar hazırlarga mana degan. Shulay shoqirroq tur bizni shoqir har vaqt. Ya yigitlar, mana hozir endi rahmatlar aytirgan bo'lar. Oysa topshiriq boshida ayta boshlagan, qo'ysangiz birinchi seriya. Молодец. Ay men aytam. Haydi aytali. Barınızda yaqinlashib kelishi yangi yillar bilan do'stlar. TMTV kanalı big shop kanal. Men ularga tilayim, ularning auditoriyasi kengayib borsin, butun planetaga taralsin. Men bu topshiriqqa Bulat yanına gil suyunib, oshqinib sho'b kelam, chunki men oshqirab pishirga yaratam. Chunki bilan bo'lak berasizlar. Alloh taolo sizga rizq bersin, mana shunday tamnay birlar pishirish uchun. Rahmat Marat. Jilama Bulat. Bulat olg'a tabada sizning ta'mli kurash tog'ida ta'minlab borsin. Siz молодецlar. Sizni bek qoti ko'p tomoshachi xalq yarata. Mana shu передачаны bek zo'r rahmat sizga. Birinchidan senga bizni chaqirgan uchun. Endi boringizga da yangi yillar bilan shu yangi yilda sizning xiyollaringiz turmushga oshsin.
Anlaşılsın jigitler rahmet. Jigitler sizge rahmet. İjadi yomuşlar, gaile bäxete. Rahmet. Hem sizinle yakınlaşıp bir şey yamaylar bilen kutlayız. Eli sonrası bulmasın yani bu işler. Görüşürüz. Eli aş bulmasında yamadan yana retseptler bilen Arap kızıklı tursama dünyama Turmuşubuz tügerek Siz yakınlar dostlar bilen Yaşik birgelep dostlar sizning bilen Tağda görüşürüz Allah bir Xudoy qursa hallerini bilishirmiz dostlar sizning bilen Tağda görüşürüz Allah bir Xudoy qursa hallerini bilishirmiz Allah bir Xudoy qursa hallerini uchrashirmiz Allah bilse. Allah bilse. Temli yaşık, temli aşık, temli kreş tapşırığın Tat Mustafa telekanalında atmasayın kuzatıb barayıq. Sağ olunuz. Пока-пока.